12 октябрда Зейде район башкарма комитеты жетекчиси Илнар Хафизов рәислегендә хәрби хезмәткә әзерлек комиссиясе утырышлары башланды. Көзен районнан армияга 50дән артык егет киткәчәк. Каждый год муниципальный район выполнял. Егетләрнең армияга китү планын үтәячәкбез. Зей һәр вакыт хәрби хезмәткә лаеклыларны җибәрә. Җибәрү графигы бар. Иң мөһиме егетләр армияга теләп китә. Аларга Россия Федерациясе кораллы көчләре сафында яхшы хезмәт итеп, исән кайтуларын телисе килә Илнар Хафизов. Язгы чакырыштагы кебек, көзге чакырылышта да коронавирус белән бәйле профилактик чаралар күрелә. Көзге чакырылыш 1 октябрьдан 31 декабрьгә кадәр барачак. Армия сафларына беренче төркем егетләр 15 октябрьдә, соңгысы декабрь урталарында озатылачак. Комиссия әгъзалары армияга китүче дистәгә якын егет белән фикерләште. Утырышта Илнар Хафизов Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы Зей Информ коллективына 2020 елда язын армия хезмәтенә бәйле чараларны масса күләм мәгълүмат чараларында вакытында һәм сыйфатлы итеп яктыртканнары өчен рәхмәт хаты тапшырды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.